Менә алга таба да шулай бергә бердәм булып, матур итеп эшләргә, күрешергә насыйп булсын. Һәм инде бер-беребезгә тугры булып, алга таба да бар дип саулыкта, сәламәтлектә яшәп, шушындый матур дөньяларда гөрләп яшәргә насыйп булсын дигән теләктә, менә урып киттем. Бездә менә ир егетләрдән шушындый матур күчтәнәчләрне кабул итегез. От всей души поздравляем, Светлана. Мы вас любим. Наступающим 8 марта! Бәйрәм белән! Девчонки, маски, маски. Nasip girişte 8. Mart bayramları bilen sizge isenlik, sağlık, bəxt, selametlik, uzun ömürler hem ayaz kükler nasip etsin kileşekler. Bayram bilen siz ne?